1-5 август көннәрендә Казанда 6-нчы тапкыр Бөтен дөнья татар яшьләре форумы үткәрелде. Бу чараның оештыручылары Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты һәм Бөтен дөнья татар яшьләре форумы шурасы. Татар халкы сибелеп яши торган халык. Шуңа күрә Россиянең төрле төбәкләреннән, чит илләрдән, Татарстан Республикасыннан 600 делегат җыелды. Самар өлкәсеннән 14 актив татар яшьләре форумда катнаштылар. Алар арасында Дуслык сайты хезмәткәрләре Гөлфия Каримова һәм Венер Нурмөхәммитов та иде. 4 көн эчендә делегатлар бик кызыклы һәм нәтиҗәле чараларда, пленар утырышларда катнаштылар. Делегатларның тору урыннары Универсиада авылында булды. Программа буенча делегатлар беренче көнне Кыз-Шәриф мәчете белән таныштылар. Казан шәһәре буйлап экскурсия булды. Идел яшьләр журларының әдәби-музыкаль юбилей кичәсендә катнаштылар. 2 август көндә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында форумны ачып, пленар утырышы үтте. Төшке аштан соң мин татарча сөйләшәм, рух, бизнес, яшьлек һәм тадвеб секцияләргә бүленеп, татар яшьләре әзерләнгән яңа татар проектларын тапшырдылар. Татар яшьләре пленар секциялар утырышларында татар тормышының актуаль мәсьәләләре белән, фикерләре белән алышканнан соң, борынгы рухи мирасыбызны, милли йөзебезне, ана телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап булда ярдәм итәргә кирәклеген тойдылар. Форум резолюциясенә төрле тәкъдимнәрен керттеләр. Шул тәкъдимнәрнең берсе Татарстанда президентлыкны саклап калу турында. 6-нчы Бөтен дөнья татар яшьләре форумы делегатлары бу тәкъдимне бер тавыштан кабул иттеләр. 3-нче көнне Галиаскар исемендәге татар театрында проектлар нәтиҗәләрен чыгарып, яңа проектларны тәкъдим иттеләр. Бөтен дөнья татар яшьләре форумының җитәкче органнарын сайлау һәм форум документларында кабул иттеләр. Шулай ук татар гаиләсе һәм аның алдында торган проблемалар темасына әңгәмә булып узды. Залда иркен микрофонга һәр делегат куйган сорауларга җавап бирергә, үз фикере белән уртаклашырга мөмкинлеге бар иде. 4-нче көнне иртәнге аштан соң барлык делегатлар Болгар шәһәренә юл тоттылар. Изге Болгар җирлекләрендә экскурсия узгарылды. Бу зур җыенда күтәрелгән проблемалар байтак, уртаклашып сөйләшер сүзләребез дә бик күп булды. Киләчәктә Бөтен дөнья татар яшьләре белән бергә кул тотынышып эшләргә дип килешеп калдык. Алдагы көннәрдә тулы рәвештә фото һәм видео репортажларда безнең сайтта урын табыр. Дуслык сайты хезмәткәрләре Гөлфия Каримова һәм Венер Нурмөхәммитов. Франциядән Самарага сәлам. Новгороддан Самарага салям. Давай, давай.